Апостоллар Петр һәм Павел исемен йөрткән Бахта авылының иман йорты 1912-1917 елларда прихожаннар акчасына агачтан җиткерелә. Проекты Казан епархиясе архитекторы Федор Николаевич Малиновский тарафыннан эшләнә. 2000 еллар кергәндә нык тузгытылган хәлдә була ул. Замананың архитектура үрнәге булырдай, ширкәүнең бетеп баруы борчый Бахта халкын. Авылдашлар, якташлар җыелышып бик зур эшкә алыналар. 2009 елда күп көч куеп, изге бина төзекләндерелә. Эшли башлаганны бирдек иң беренче икон юклыгына, эчке яктың бушлыгына, шаң юклыгына бер кеше дә битараф калмады. Барлык авылдашлар ярдәме белән 100 еллыгына менә шундый матур булып, чиркәвебез бик матур булып үзгәрде. Düşmanlarım kübeyken hep Kalar mine gençede gidip görenler canına sakla mine tutlar Bizim ayme tutlarına göre yaşla kalmazsam ayır İlk kadar isim ayme tutlarına göre Cavuz derler dersler minayetidir Ey Allah İsrail'ine bak kaygılarına Бүгенгесе көндә Чистай шәһәреннән Отец Валерий дини бәйрәмнәрдә киләүләрне калдырмый үткәреп бара. Бу нинди авыл? Бигрәк матур. Авыл уртасында буасы, тирә-юньдә аппак келәм, күзләремнең һич юк шушы матурлыкны карап туясы. Ширкәве бар бу матур авылның тирә-якка иман тарата. Ширкәүле авыл зур дәүләтле авыл. Шушы авылымны күңелем ярата.